Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбыр темалар турында. Рөстәм Миңнеханов республика президенты вазифаларына кириште. Ул бүген тантаналы рәвештә ант бирде. Канализация суы урамга аккан, 45-нче комплекста трубадан су аккан, сәбәпләре нидә? Мәдди ярдәм күрсәтү үзәгендә чират, озак көтмәс өчен нәрсә эшләргә? Татарстанда яшәүче 26 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 18 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6949 очрагы теркәлде. Аларның 5775-е терелгән, 63-е узган тәүлектә. Бүген Рөстәм Миңнеханов рәсми рәвештә Татарстан президенты вазифасына киреште. Тантаналы чара Салих Сайдашев исемендәге дәүләт концерт залында узды. Сайланган Татарстан президенты Конституцияга кулын куеп, республикага һәм аның халкына тугрылыклы булуы турында ант итте. Тантаналы чара президиумында Фәрит Мөхәммәтшин, Минтимер Шаймиев, Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хоснуллин, Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Олег Машковцев, Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Тантанада шулай ук район башкалыклары, депутатлар, бизнес һәм спорт вәкилләре катнашты. Чаллы делегациясенең мэр Наил Мәхди җитәкләде. Татарстан Республикасы халкына тугрылыклы хезмәт итәргә, гражданнарның хукукларын һәм ирекләрен, Татарстан Республикасының дәүләт суверенитетын тәэмин итәргә, Россия Федерациясе Конституциясын, Татарстан Республикасы Конституциясын һәм законнарын үтәргә, Татарстан Республикасы президентының үземә йөкләнгән югары вазифаларын намус белән үтәргә тантаналы төстә ант итәм. Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Иратның сүзләренә караганда, урамдагы канализация люгыннан су бәреп чыккан. Бирдә күлләвек барлыкка килгән. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Судя по тому, что по количеству воды, которое утекло, бьет она уже очень давно. Вон до дороги уже почти доползла. Иртә белән этен йөртергә чыккан шәһәрдәшебез көтмәгәндә канализацияны бәреп чыккан суга тап була. Кадрларда күренгәнчә су якынча 100 метр читкә җәелгән. И вот столько в итоге воды утекло. Никуда. Безнең төшерү төркеме биргә килгәндә Чаллы су каналы хезмәткәрләре инде эшлиләр иде. Кыйдагы җыелган суны насос җайланмалары белән җыеп алдылар. Чаллы су каналы вәкилләре сүзләренә караганда, 45-11А адресы буенча урнашкан су үткәргеч челтәрләрендә өзеклелек булмаган. Сегодня в 8 часу утра был выявлен выход воды на проспекте Сюмбике у дома 4511А. Выехавшая на место ремонтная бригада Челного водоканала откачала воду, перекрыла задвижку. Порыв на сетях потребителя. Безнең төшерү төркеме бирегә килгәндә Чаллы су каналы хезмәткәрләре инде эшлиләр иде. Кыйдагы җыелган су насос җайланмалары белән җыеп алдылар. Чаллы су каналы вәкилләре хәбәр иткәнчә, авария булуга карамастан 45-нче комплекста урнашкан торак йортларда су белән проблемалар булмаячак. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәдди ярдәм үзәгенә шикаят белән чаллылар мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр белгечкә эләгер өчен зур чиратта торырга мәҗбүр. Тулырак калдагы сюжетта. У меня ноги больные, принимайте сегодня. Все. Не могу я уже. Мәдди ярдәм үзәге иртәнге сәгать 8-дән эшли башлый. Шәһәрдәшләр чират алырга дип тагы да иртәрәк килә. Талончик санатория, он уже 21-го ехать, и талончик надо было получить. И вы пришли во сколько, получается? Даже на время не смотрела. Он чуть куртку не порвали лезли. 16 сентябрьдан субсидияга гаризаларны теркәү башланды. Үзәк хезмәткәрләре сүзләренә караганда, бирдә ел саен бер үк хәл күзәтелә. Чаллылар хезмәткәрләр белән талаша. Есть возможность подать заявление с 16 сентября по 15 октября. То есть для этого имеется целый месяц. Но
Так как у нас очень обязательные бабушки, дедушки, они приходят все в первые дни за назначением субсидий. Поэтому создается такой ажиотаж. Граждане приходят для чего-то в 4 часа утра, занимают очереди. Мындай хәлне булдырмас өчен гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы аша яки күп функцияле үзәк аша бирергә мөмкин. Шулай ук матди ярдәм үзәгенең электрон почтасы аша да җибәреп була. Моннан тыш электрон сервис аша алдан язылып кую яки урында талон алу мөмкинлеге дә бар. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолы полицейскилар Тукай районында яшәүче Иратта 7 тонна легаль булмаган хәмергә тап булганнар. 32 яшьлек Ират 5 миллион сумга маркировкаланмаган берничә дистә тартма сатып алган. Легаль булмаган хәмерне Ират Шолы гараж кооперативы территориясының берсендә саклаган һәм вак партиялар белән кибетләр шилтәре аша саткан. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылган. Иратка 6 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Өлкәннәр декадасы башлану уңайыннан шәһәр мунчалары чалаларга бушлай хезмәт күрсәтәчәк. Предприятие директоры Илхам Кыямов әйтеп үткәнчә, 2 октябрьдә пенсионерлар шәһәрнең 2 мунчасында, 3 октябрьдә ГЭС бистәсендә урнашкан 3 мунчада була ала. Бару вакыты шикләнмәгән. Мунчалар 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр эшли. Бүгенге көндә өлкәннәр өчен керү бәясе 150 сум булса, калган килүчеләр 205 сум түләп керә алачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 09 09. Внимание! Обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь на ремонт любой сложности. Теперь каждую субботу и воскресенье в ТЦ «Арзан», цокольный этаж. Каждая девочка мечтает стать балериной. Школа балета «Лил Балерин» ведет набор деток от 2 до 12 лет. Мы поможем мечте стать реальностью. Первое занятие бесплатно.